Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышқа күшәбіз. Февраль башында Урсала микрорайонында Рыжыковлар гаиләсенең йорты яна. 30 санаулы минут ішінде барысында юк ите. 3 балалы гаилә киемнәр, уку өчен китаплар, беренче кирәк яракларсыз, иң мөһиме яшәргә яраклы йортсыз кала. Ни өчен янгын барлыкка килгән? Бу хакта безнең төшерү төркеме гаилә башлыгы белән аралашты. Сүз Алсу Нуриевага. Тут уж как кладовка была, здесь была кухня-столовая. 6 февральга кадәр биредә бергә утырып кичке аш ашаганнар. Киләсе планнар турында фикер алышканнар. Бүген йортның эштән янып беткән каркасы гына кала. Янгын мәйданы 36 квадрат метр тәшкил иткән. Беренче мәгълүматлар буенча нәкъ менә шушы өлештә янгын башланган, биредә элек кухня өлеше булган, менә монда өстәл өстендә электр щеткасы һәм ирригатор торган. Дмитрий фикеренчә, нәкъ менә бу приборлар янгын чыганагы була. Хуҗалар гадәттәгечә иртән җыенып эшкә китә. Якынча 8 саат 40 минутта күршеләре янгын чыгуы турында хәбәр итә. Бәхеткә зыян күрүчеләре юк. Янгын вакытында өйдә булырга тиешле мәктәптә укучы 2 баласын Дмитрий бу көнне иртәрәк алып китә. Если бы они остались, это просто, Әгәр алар өйдә калган булса, төзәтеп булмаслык хәл килеп чыга ала иде. Алардан башка яшәүнең мәгънәсе дә булмас иде. Балаларны бер үзләрен өйдә калдырмагыз. Мондый очрак бу безгә бәйле булмаган сәбәпләр аркасында һәрберебез белән дә килеп чыгарга мөмкин. Может произойти не по зависящим от нас причинам. Дмитрий һәм аның гаиләсе үз бәләләре белән ялгыз калмый. Ират авыр минутта ярдәмгә килгән һәркемгә рәхмәт әйтә. Ул аларга алга таба барырга көч бирә. Огромная благодарность всем, кто откликнулся, всем, кто помогает родным, близким, односельчанам, коллегам. Даже это настолько большое количество людей, что мы всех не знаем, кто пытается оказать, всякую посильную помощь. Дмитрий аның үрнәгендә кешеләр электр приборларын розеткада калдыруның никадәр куркыныч булуын аңларлар дип өметләнә. Без социаль челтәрләрдә оештырган сораштыру буенча 25% кешеләрнең беркайчан да техниканы электр челтәреннән үзмәү ачыкланды. Электр приборларыннан файдаланганчы аларның куллану буенча инструкциясын игътибар белән өйрәнегез. Гаджетларны зарядкада караусыз калдырмагыз. Электр үткәргечләреннән розетка һәм электр җиһазларының түзүклүгүн даими тикшерегез. Тузган электр үткәрүчеләрне алмаштырыгыз. Бер розеткага берничә куәтле электр приборы тоташтырырга ярамый. Ел башыннан Әлмәт районында 31 янгын теркәлә. Аларда 3 кеше һәлак булган, берсе җәрәхәтләр ала. Аларның унысы электр җиһазларын монтажлау, техник эксплуатацияләү һәм кыска ялгану кагыйдәләрен бозу сәбәпле килеп чыга. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт транспорт идарәсе коллективы узган елга йомгак ясады һәм яңа сезонга эш юнәлешләрен билгеләде. Җитәкчелек фикеренчә, төп игътибар маршрутларның тотрыклылыгын саклауга һәм пассажирлар йөртү куркынычсызлыгын күтәрүгә юнәлтелгән. Көндәлек эксплуатациядә эш көннәрендә 30 берәмлек һәм ял көннәрендә 25 берәмлек транспорт хәрәкәт итә. Бу 6 автобус, 5 троллейбус маршруты дигән сүз. Узган 2025 елда 3 миллионнан артык пассажир троллейбусларда хәрәкәт иткән, 1 миллион 600 меңнән артыгы автобусларны сайлаган. Бу саннарны җитәкчелек йомгаклау киңәшмәсендә әйтеп узды. Александр Гурьянов хезмәт хакының 20%-ка артуын да билгеләп үтте. 2024 елда ул 58 меңнән артык булса, 2025-тә 72 меңгә баскан. Техник тукталышларны киметү һәм расписаниеләрне үтәүне яхшырту Әлмәт транспорт идарәсенең төп максатларының берсе. На сегодняшний день у нас имеется, Бүген бездә машина йөртүчеләр составы җитми, ремонт зонасында эшчеләр дә әзрәк, квалификацияле белгечләр кирәк. Машина йөртүчеләр саны 70% тәшкил итә. Бу юнәлештә без эшлибез, предприятие хисабына укулар үткәрәбез. Бу ТБ һәм Д категорияләре. Шулай ук гариза бирүчеләрне башка төбәкләрдән эшкә чакырабыз. Аларны торак белән тәэмин итәбез, шартлар тудырабыз. Алар өчен күчмә графиклы вакыт ысулы ясыйбыз. Создаем условия, соответственно, для них, имеется график скользящий, вахтовым методом. Залда утырышлар арасында Әлмәт транспорт идарәсе эшчеләре, җитәкчеләр, чакырылган кунаклар. Җыелыш ахырында аларны борчыган сорауларны биреп җитәкчеләрдән җаваплар ала алдылар. Кадрлар кытлыгы башка эшчеләргә өстәмә йөк сала. Шуңа да эшчеләрне күбрәк бу хәл борчый. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бөгілме ынтылған тарих 2026 бүтін Россия фәнни ғамәли конференциясы. Бөгілменің хынәри педагогика клиятінде болып ұзды. Ол Россияның түрлі төбәкләрінен тарихшыларны, туған яқны үйренушілеріні, архившыларны, мәктәп оқушыларын һәм студентларны бірләштірді. Тулыра қалдағы материалда. Бу чара Бөгелмә хаманың тирәсендәге территорияларның аз өйрәнелгән тарихы турында фикер алышу, шулай ук яңа архив табылдыкларын һәм тикшерү методикаларын тәкъдир итү өчен зур мәйданчык. Мы уже второй год проводим. Без бу конференцияны икенче ел үткәрәбез. Анда республиканың көньяк көнчыгышындагы студентлар, мәктәп укучылары катнаша. Финалга 32 эш сайланып алынды. Барлыгы 60 иде. Сез беләсезме, безнең шәһәрдә Бөгелмә 2030 проекты төзелде һәм без студентларыбызның шәһәребез тарихын өйрәнүләрен бик телибез. Конференцияда мәктәп укучылары, студентлар һәм яшь тикшеренүчеләр катнаша. Анда күтәрелгән төп темалар: табигать, төбәк экологиясе, археолог тикшеренүләр һәм хәрби тарих, халык традицияләре, мәдәният, музей эше, архитектура, фән һәм мәгариф үсеше юнәлешләренең киң спектрын колачлый. Исследовательский поиск. То есть, во-первых, ребята... Тикшерүнең төп асылы балалар тарихны белсен, өйрәнсен, яңа фактлар тапсын дигән гамәлдә эш итәбез. Бу буыннарның бердәмлеген тудыра. Аларның ата-бабалары тарихы бит. Бу Бөгелмә турында яңа мәгълүмат бирә. Өстәвенә архивлар елдан-ел яңаша эшли. Анда онлайн керү дә ачылды. Беренче номерлы мәктәптән Диана Фәтхуллина белән Арина Попова Бөгелмә буенча коллективлаштыру план белән чынбарлык арасында проектын тәкъдим иттеләр. Алар колхозчыларның тормышы, бөгелмәлеләрнең язмышы, кулак ярлыгы тагып, читкә сөрелгәннәр турында сөйләделәр. Готовилась к проекту я больше года. Бер елдан артык әзерләндем. Архив мәгълүматларын һәм китапханәдән мәгълүмат җыйдык. Тасырның күмәкләштерү китабын алган идек, шуны кулландык. Конференция йомгаклары буенча 14 яшькә кадәрге укучылар арасында беренче урын Игнат Мөхәммәтҗановтан. Ул 5нче мәктәптән, 14 яшьтән өлкәнрәкләр арасында беренче мәктәптән Арина Попова белән Диана Фәтхуллинага тиңнәр булмады. Җиңүчеләргә һәм аларның фәнни җитәкчеләренә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Бу аларның хезмәтләре һәм тарихи хәтерне саклауга керткән өлешләре өчен лаеклы танылу булды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 18 февральдә кояш байыганнан соң Рамазан шәриф айы керә. Рамазан уразасы 19 февральдә пәнҗешәмбе көн тотыла башлый. Беренче тәравих намазы 18 ястү намазыннан соң укыла. Татарстан мәчетләрендә тәравих намазы Хәнәфи мәзһәбе буенча 20 рәкъәгать итеп үтәлә. Быел ураза 29 көн тотылачак диелә рәсми чыганакларда. Уразаның соңгы көне 19 мартта булачак. Шулай итеп Рамазан гаете 20 март җомга көнгә туры килә. Хөрмәтле әлмәтлеләр, инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы Рамазан айларына ирешергә барабызга насыйп итсен. Күп тә калмады. Һәрберебезгә ураза тотарга, бу айда җитди булырга, фәкыйрьләрнең, мискиннәрнең хәлләрен белергә, үзебезгә дә ихлас булырга, Аллаһдан дуа кылып сорарга, тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын дип, һәм әлбәттә үзебез өчен дә, гаиләләребез өчен дә, халкыбыз өчен дә файдалы булырга һәрберебезгә насыйп итсен. Әлмәттәге Россия чаңгы юллары 2026 1500-дән артык әлмәтлене берләштерде. Экстрим парк территориясендә төп кышкы спорт бәйрәме Россия чаңгы юлы 2026 бөтен Россия масса күләм чаңгы узышы узды. Bütün Россиялеләрне берләштерелгән чаңгыда шу акциясы ул сәламәт яшәү рәвешен һәм спортны үз идүчеләр бәйрәме. Бу юлы да экстрим парк территориясендә мәктәп укучылары, студентлар, эшче кешеләр һәм әлбәттә инде пенсионерлар җыелды. Аларның фикеренчә, нәкъ менә сәламәт тәндә сәламәт рух төшенчәсе чаңгыда шуга кагыла. Беренче тапкыр Россия чаңгы юлы 1982 елда уза һәм елдан-ел аның популярлыгы артагына бара. Ярышларда катнашучылар арасында тәҗрибәле спортчылар да, актив кулланучылар да, чаңгыга яңа басучылар да бар. 84 яшьтә монда соревноваться булмый. Просто инде һәр елны катнашкач киләсең, карайсың, әзрәк үтәсең, лыжага басасың шунда. Искә төшерәсең яшьлекләрне. Ярышта 1000 ярымнан артык кеше катнашты. Һәркем үз яше һәм осталыгына карап, яраклы дистанция сойлый алды. Рәсми ачылыш вакытында актив спортчылардан тыш сәламәт буын тәрбиясен максат иткән балалар бакчалары һәм уку йортларында бүләкләделәр. Бу ике категориядә беренчелекне Светофор балалар бакчасы һәм Риза Фахретдин гимназиясе коллективы яулады. С января месяца и вот по настоящему... Гыйнвар аеннан башлап һәм менә хәзерге вакытка кадәр 3нче чиректә әзерлек программасы башланды. Һава торышы шартларында без 1-11 сыйныфларда укучыларыбыз белән чаңгыда шуарга чыгабыз. Шулай ук без
29 январда космос бокчасы белән бергә ачык дәрес уздырдык. 9 января вместе с садиком «Космос-45» провели открытый урок. Мондый чараларны уздыру Россия спорты дәүләт программасының мөһим өлеше. Ул физик активлык белән шөгыльләнү өчен уңайлы шартлар тудыруга һәм гражданнарның тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлдерелгән. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Россия шаңғы юллары 2026 ярышлары үткәрелде. Ел сайын уздырыла торган масса күләм чарада мәктәп укучылары, оешма предприятие хезмәткәрләре, җитәкчеләр, ветераннар катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Мира Шәрифуллина сюжетында. Җитәкчеләр белдергәнчә, Ознакайда масса күләм шаңғы ярышларында барлык мәктәпләр, оешма предприятие хезмәткәрләре, гомумән спортның әлеге төрен үз иткән район халкы катнаша. Командалар күп киләләр, җиңгәләр инде, анасы спартакиадларга баралар, көннәр матур, халык күп, мәктәпләр 20-дән артык мәктәп бар инде безнең, анасы 18 предприятие. Шәһәрнең шаңғы базасында бу көнне алма төшәрлектә буш урын булмады. Олысы да, кечесе дә шаңгыга басты. Первый раз участвую. Мин беренче тапкыр катнашам. Шулай ук йөгерү, бию, җиңел атлетика белән шөгыльләнәм. Йөзүгә йөрим, тимер аякта да шуасым килә. Шаңгыда атнага 2 тапкыр шуам. Бүген 2нче урынны алдым. Мин бик шат. Второе место заняла. Очень рада. Яшь категорияләре буенча 10 йөгереш булды. Ярышларның иң кызган мәле беренче старт сызыгында 2016 ел һәм аннан яшьрәк булган кызлар һәм егетләр шуып килде. Ә хәзер старт сызыгына оешма предприятие, учреждение җитәкчеләре басты. Ветераннар да яшьләрдән калышмый. Мәннәф Абыйхуҗатов ярышларда ел сайын катнаша. Үзенең 87 яшендә көн сайын спорт белән шөгыльләнә. Һәр иртәне спорт залында үткәрә. Мен инде 40 мәртәбә республика чемпионы, 10 мәртәбә Россия, 3 мәртәбә дөнья чемпионы. Мин инде 80 ел на лыжах. Бүген тренажерный залга йөрим. 50-60 мәртәбә подтягиваюсь. Ярышларда 100дән артык кеше катнашты. Бу көнне чаңгыда йөрү буенча хезмәткә һәм оборонага әзер нормативларда кабул иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.